Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Ничек анда шагыйрьдәме ул? Әллә бер җырларым, канатларым минем бит. Хата булмаса. Әйтәсе килә ул менә безнең халыкны әйтәм бит. Шул нәрсә безнең җырчылар хакында сөйләмәсәләр дә, менә мин ничә инде ел дәверендә шундый фикердә торам. Иң кырысты катлаулы телебез өчен чырларда, хатта кай җирдә, авылларда, мәктәптә мәсәлән, мәктәп күләмендә безнең урысча укыткан мәктәп Оренбур өлкәсендә мәсәлән, Төстүбә, ягъни Сол Илецкий район. Бүтән мәктәпләрдә районнан сөйлиләр миңа. Татарча сөйләшкән кешене тыялар, сөйләшмә, урысча сөйләш дип. Шунда беләсезме, менә пластинка тыңлап без. Ул вакытта радио юньләп эшләмәде инде. Казаннан кайсы вакытта тик бик кулланмыйдыр ул транзистор. Чөнки безнең урамда бит төрле милләт вәкилләре яшәде. Казах, урыс, татар шите булса да авылның. Екатеринбургта укыган чакта паркта мин китеп барсам, сөйләдем инде. Татар кызлары Башкортстанның татар районнарыннан килгән татар җырларын тыңлап магнитофонда йөриләр. Сөйләгән имәле анда бүтән милләт аңлыйсыз инде. Вәкилләре егетләр көлемсерәп алардан шаярткан булып. Әйе, халыклар дуслыгы тегеләй булай дип пропаганда көчәнә усырганчы тырышадыр. Шул карамастан бетерергә тырышалар. Ул әйтәләр, оттепель бер мизгеле булганда инде шулай. Соңыдан яңадан биткән. Мәсәлән, мин теге әти мәрхүм рөхсәт булсын сөйлидер. Минде безнең авылда инде сөйләдем мин авыл тарихы хакында. Шунда урыс-кыргыз училищесы дип аталган ул. Шунда укытканнар үз телендә. Соңдан революциядан соң, ул вакытта 12нче елга булса, безнең әти мәрхүм мәсәлән, ул беренче елларда инде революциядан соң һаман шул туган телләрендә укытканнар. Соңдан нигәдер тотынганнар большевиклар. Нинди лозунг белән килделәр алар җитәкчелеккә? Халыкларга имеш ирек бирәбез дип. Патша хөкүмәте имеш кыскан телләрне куллык оештырган, куллыкта тоткан халыкларны без ирек бирәбез дип. Ленин указы белән инде автономияларда туган телдән керткәннәр, чөнки нидә хатта рәсми рәвештә. Мәсәлән, мин укыган архив эшләре хакында журналда укып чыккан анда татар телен менә безнең 90нчы елларда бит Татарстанда канун нигезенә керттеләр татар телен. Теге урыс теле белән тиң итеп. Шундый булган ул. Хатта аңлыйсыз инде кемдер каршы торган. Шуңа карамастан хөкүмәт кешеләп керткән инде. Менә Татарстанда булса, Татарстан күләмендә мәсәлән, менә шушы безнең мәктәптә имеш юк иткәннәр. Сөйләгән идем әле. 47нче елга менә шул карарларны табасы килә кайдандыр. Шул документлар арасыннан, архивлардан микән, әллә булай эзләп караса, 1 елмы, 2 елмы ни барысы татарларны, казакларны безнең авылда мәсәлән
үз тілінде оқыта башлаганнар. Соңдан яңадан бітіргеннер. Калган вакытта ул инде тыйганнар төрлечә милләтчелек дип, әллә нинди яман сүзләр табып шунда бая биргәннәр инде. Шул менә шундый караңгылыкта инде безнең татар җырлары, пластинкалар аша алар телебезне саклап калдырырга бик зур роль уйнаганнар инде. Менә шул. Без инде 10 бала үстек. Одессадан абыйларым украин телендә җибәрәләр пластинкаларны. Өчәве укып чыкты югары белем йортында анда. Икәү калды шунда соңдан. Берсәле полковник өлкәнен нәрсә инде урысча әйтим әле, менә мин баш ватып хәзер тәрҗемә иткәнче департамент охраны общественного порядка, общественной безопасности УВД Одесской области. Мин атурлап инде тәрҗемә итим, тик менә вакытны алам. Хатта шул. Хәзер дә Аллага шөкер исән сау. Шул әйтәс килә. Анардан башка, без шул җырлардан башка мин Казакстанга барып алып кайткан пластинкалар Җүмескер дигән җырны әле бераз исемдә дә тыңлап торадыр яратып. Җүмескер ягъни эшче. Җүмес дигән эш дигән инде казакча. Вот җәмәгать. Бик күп татар телендә булды пластинкалар. Илгам Шакиров, Альфия Авзалова. Беләсезме җәмәгать? Менә ул аларны гел тыңлаганда беренчедән инде әни мәрхүм тыңлый да әниемә дигән җырлыны, моңны, менә ди мискин ди анасын сагынып ди әни әйтә менә Илгам Шакиров хакында теге җырлаган. Без көләбез инде. Әни ул җырчы бит, анарга түләгәннәр, ул җырлый ди. Шуңа күрә дип без инде җавап бирәдек. Ул алар бездә теге урысча әйтәләр бит. Небожители дип. Һавада торган адәмнәр шикелле тыйыладыр безгә, мәсәлән. Шулай дип сизәдерик без аларны. Соңдан Фарида Кудашу мәсәлән. Аның белән инде мәрхүмме инде кызганычка каршы ул килгәни бер мәдәният йортында нәрсәдер дип киттеләр, мин журналист буларак сөйләшеп утырдым ан белән. Вот. Илгам Шакиров абый мәрхүм рөхсәт булсын, ул да мин әйттем Чаллыда Сабантуйда яңгыр вакытны без сәхнә астына утырдык, икәү калдык, шунда утырдык сәхнә астына качып. Мин әйттем, менә сез безнең авылга килеп җырлап киткәнсез икән Оренбур өлкәсенә. Хатта мин Сахалинда әйттем, юкмы, сезнең җырларыгызны тыңлагач, мин әйтәм, Татарстанга барырга уйладым, шунда фикер туды. Бик тирән фикер, бик шундый максат туды. Дип әйттем инде анарга, юкмы, белмим. Альфия Авзалова мәрхүм инде аварийга эләгеп машина белән. Ан кызы белән без әле исән чагында Альфия Авзалова мәрхүм исән чагында ул вакытта без 97 елны кызы белән без 10 кеше Төньяк Кипрга барган идек. Яшьләр бөтен дөнья төрк яшьләренең конференциясенә, курылтаена барган идек. Шунда сөйләштек. Менә мин Сталинга исем китмәсә дә, яратмасам да, әни мәрхүм Ташкент ягыннан кайтканда күп пластинка алып кайткан янда, хатта Сталин хакында җыр татарча, аны да кызыксынып тыңлыйдыр. Шуны әйтәс килә, шул рәхмәт шул җырчыларыбызга, пластинкалар аша безгә алар телне саклап калдырырга мөмкинлек ачты шундый. Әгәр дә шушы безнең булмаса, җәмәгать, пластинка, ул теге әйтәләр бит, поезд, спасательный поезд дип, нәрсәбе спасательный круг дип, диңгездә кеше я елгада бата башласа, анарга ташыйлар. Шун кебек ул безне, телебезне, ана телебезне саклап калган шул менә бик көчле шул саклау максатында ирешергә, шул максатына ирешергә бик зур ярдәм кылдылар алар, шушы җырчылар безнең, пластинкалар. Җәмәгать, Алла бирсә, дәвам иттербез шушы теманы. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.